Менә, хөрмәтле җәмәгать, авылдашлар, кайткан кунаклар, безнең мәчетләребез, ураза тотучылар шулкадәр күп, хәтта район администрация кешеләре җитми. Шуның өчен инде безгә тапшыралар котлау миссиясен. Мин сезне барыгызны да шушы безнең изге бәйрәмебез, көтеп алган бәйрәмебез белән ихластан Район хакимияте исеменнән, администрация исеменнән тәбрик итәм. Иң әһәмиятлесе инде тоткан уразаларыбыз, укыган намазларыбыз һәм инде барлык Аллаһ ризалыгы өчен кылган гамәлләребез кабул булса иде. Исәнлек саулык барыбызга да, тыныч, бүгенге көндә әһәмиятлесе тыныч, тигез, бәрәкәтле тормыш телим. Рәхмәт игътибарыгызга. Амин. Аллаһ рәхмәтендә булыгыз. Аллаһ риза булсын. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең киң рәхмәте белән иге-чиге булмаган нигъмәтләрен биреп, тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва таалагә Чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Барыгызны да шушы изге шәриф Рамазан ае гаете белән тәбрик итәм. Аллаһ Субханаһу ва Тааля кабуллардан кылса иде. Кабуллардан кылса иде сездән дә, бездән дә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында Пәйгамбәребез дә һәм сахабәләр дә шушылай котлаганнар. Тәкаббалаллаһу минна ва минкум. Сездән дә, бездән дә Аллаһ Тәгалә кабул кылып алса иде. Чөнки Аллаһ Тәгалә каршысында Кабул кылынган гамәлдән дә хәерлерәк, сөеклерәк бүтән гамәл юк. Әгәр Аллаһ Тәгалә кабул кылса, гамәлләребезнең әзенә карамый, күбенә карамый, энә очы хәтле генә булсын, черки канаты хәтле генә булсын, әгәр дә ул җәмәгать ихласлы гамәл булса, үзенең ризалыгы өчен генә кылына торган гамәл булса, ихласлы, ягъни Аллаһ ризалыгы өчен генә кылына торган гамәл булса, Аллаһ Тәгалә аны кабул итә. Кемнәрдән кабул иткәнлеген әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Маида сүрәсендә әйтә, Иннәмә ятакаббалуллаһу минәл муттакин ди. Тәкъва булганнардан гына Аллаһ Тәгалә кабул итә ди. Аллаһ Тәгаләдән куркучы, ягъни аның газабыннан куркучы, аның тыйганнарыннан тыелучы, кушканнарын үтәүче, тыйганнарыннан тыелып яшәүче кешеләр тәкъва булалар. Менә шушы тәкъвалардан гына Аллаһ Тәгалә әйтә, кабул итәм ди. Кад әфләхә мән тәзәккә. Ләкин җәмәгать котыла шул кеше, әгәр дә берәү вәгазьләнсә. Менә шушы вәгазьләр җәмәгать. Минбәргә чыгып сөйләнә торган вәгазьләр, алар безнең калебләребезгә үтәргә тиеш. Колак салып кына түгел, күңел биреп тыңларга кирәк. Кад әфләхә мән тәзәккә вә зәкәрә исмә раббихи фасалла. Һәм Аллаһ Тәгаләне искә алып, ди пәйгамбәр, Аллаһ Раббыбыз әйтә, Вә зәкәрә исмә раббихи фасалла. Аллаһ Тәгаләне искә алып, әгәр дә ул кеше намаз укыса, ди, әфләхә, котылды, ди. Әлхәмдүлилләһ, шушы гает шатлыгына ирештек. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбыздан да кабул кылса иде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм Җабир ибн Сәмура дигән сәхабә тапшыра. Җабир ибн Сәмура дигән сәхабә радияллаһу анһу тапшыра. Бер вакытны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм минбәргә менә, менә бу минбәр дип атала, ягъни трибуна. Минбәргә менгән вакытта өч тапкыр әмин дип әйткән. Минбәргә менә, вәгазь сөйли, аннары төшкәннән соң инде сәхабәләр сораганнар. Эй Аллаһ илчесе, ни өчен әмин дип әйттегез өч тапкыр дигәч, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Җәбраил фәрештә килде ди шул вакытта. Ягъни пәйгамбәрләр белән ике арада арадашчы, посредник. Аллаһ Тәгалә белән пәйгамбәрләр арасында йөри торган фәрештә Җәбраил алейхиссәлам. Җәбраил фәрештә килде дә әйтте ди, Эй Мухаммед дип әйтте ди, саллаллаһу алейхи ва саллям. Әгәр дә берәүгә Рамазан ае килсә, Рамазан аена ирешсә, бер кеше һәм Рамазан аеннан чыккан вакытында, тәмамлаган вакытында гөнаһлары гафу ителмәсә шушы кешенең, Ул кешегә кайгы булсын дип әйтте ди. Амин дип әйткән Җәбраил алейхиссалам һәм әйтә пәйгамбәребезгә әмер биреп әйтә: "Факул амин." Амин дип әйт, эй Мухаммед ди, саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Амин дип әйттем ди. Менә бу җәмәгать беренче амины пәйгамбәребезнең. Беренче амин, минбәргә менгән вакытта әйткән беренче амин, амин дигән сүз, ягъни эй Аллаһ, кабул ит дигән сүз. Беренче доганы кыла пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Җәбраил фәрештәгә ияреп. Җәбраил алейхиссалам амин дип әйтә һәм пәйгамбәребезгә амин дип әйтергә куша. Җәмәгать, бу фәрештәләрнең иң олугысы булган Аллаһы Тәгаләнең сүзләрен пәйгамбәргә китерә торган затның Җәбраил галәйһиссәламнең догасы. Ягъни, әгәр дә ул кеше Аллаһ ризалыгы өчен ураза тотмаган булса, харамнардан тыелмаган булса, тәүбәгә килмәгән булса, төзәлмәгән булса, Рамазан аеннан чыккан вакытта аны гафу ителми бит инде гөнаһысы. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә аны гафу итмәсә, бу кешегә кайгы дип әйтте, ди. Һәм пәйгамбәребез дә әйтә, амин. Амин дип әйттем, ди. Һәм бу шушы кешегә кайгы җәмәгать. Шушы кешегә кайгы. Ә вәйлүн ул җәмәгать кайгы, горе. Кайгы ди. Кайгы булган кешегә нәрсә була? Җәһәннәм була. Аллаһ Тәгалә җәһәннәм ди ул кешегә ди. Нинди җәһәннәм? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Куллама надиҗат җулудухум баддалнахум җулудан гайраха лиязукул азаб." Без ди аларның ди янган вакытларында ди тиреләрен ди яндырабыз ди. Бу җәмәгать шулай ук Коръән, Коръәннең могҗизасы. Тиреләре янгач ди, тиреләрен алмаштырабыз ди. Тире янып бетә һәм тиресен алмаштырабыз ди. Шушы кешенең ди, бик каты җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерергә кирәк, Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә кертсен өчен ул кешене. Ни өчен алмаштырабыз ди? Бу могҗиза, бу фәнни ачыш Кешенең, әгәр дә җәмәгать тиресендәге нервлары янса, ул инде авыртуны тоймый башлый. Аллаһ Тәгалә әйтә, авыртуны киредән тояр өчен, ди, без, ди, аның, ди, тиресен алмаштырабыз яңадан, ди, нервларын яңадан барлыкка китерәбез, восстанавливать итәбез. Лиязукул газап, газапны татысын өчен, ди. Һәм галимнәр әйтәләр, фән галимнәре әйтәләр, әгәр Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр дә Мөхәммәд Аллаһ илчесе булмаса, Аллаһ Тәгалә белән элемтәсе булмаса, бөтен авыртуны тыя торган нервлар кешенең тиресендә икәнлеген каян белер иде, дип әйтәләр. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең газабы бар. Җәннәте генә түгел. Җәннәте генә түгел, газабы да бар. Инна Аллаһ шәдидул гыйкаб. Аллаһ Тәгалә каты газап иясе ди. Һәм икенче тапкыр әмин дип әйткәнен, ни өчен әйткәнен әйтә. Әгәр дә бер кеше ди, гомере узып китә, әти-әнисе анардан риза түгел. Шул баладан кирәк ул бала 60-та, 70-тә булсын, 80-дә булсын, Әгәр дә әтисе, әнисе анардан ризалыксыз, әгәр әтисе, әнисе анардан риза булмыйча, ачуланган хәлендә, бәхиллеген бирмәгән хәлендә вафат булып киткән булса, бәхиллеген бирмәсә, бу бик зур куркыныч әйбер, җәмәгать. Аны күп кеше аңламый. Намаз укыдык, ураза тоттык, Коръән укыдык, Гыйлем алдык, зикер-тәсбих әйттек, тәмам дип уйлый. Юк, җәмәгать. Әгәр синең әти-әниең Синнән риза булмаса, ачуларын китергән булсаң, шул вакытта сиңа кайгы. Җәбраил фәрештә әйтте, кайгы булсын шул кешегә, ди. Әйт әмин дип әйтте, ди. Һәм мин әмин дип әйттем, ди. Нәрсә дигән сүз әмин? Әй Аллаһ, кабул ит, шушы кешегә кайгы. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтте? Әгәр дә ди, әтиең белән әниеңнең ди, икесе дә ди, яки берсе генә булса да ди, картлык зәгыйфьлегенә ирешсәләр, һәм шул вакытта ди, син аларга ди, яхшы, матур, күркәм булган сүзләрне әйтеп тәрбиялә ди. Алар көчле вакытта болай да әйбәт. Ләкин алар менә кулга кала башласалар, өстерәлеп кенә йөри, йөри башласалар, ашаган ризыклары авызларыннан коела башласа, яшь бала шикелле алардан да авыррак, караулары авыррак була башласа, менә шул вакытта карарга кирәк, җәмәгать. Менә шушы вакытта беленә, нинди син изге бала икәнлеге. Аллаһ Тәгалә әйтә, Фәлә тәкул ләһүмә уффин вә лә тәнһәрһүмә. Аларны син авыр сүз әйтеп, хәтерләрен калдыра күрмә. Аларга уф дип әйтә күрмә, ди җәмәгать. Ал әти-әнигә карата иң җиңел, баланың иң җиңел әшәкелеге дип әйтергә кирәк. Әти-әнисе берәр нәрсә кушкан вакытта яки аларны тәрбияләгән вакытта уф дип әйтү, туйдым дигән сүз. Аларны кулларыннан тотып җитәкләп барган вакытта, аларны караган вакытта, өсләрен алмаштырган вакытта, юган вакытта, ягъни караган вакытларында, әгәр дә уф дип әйттең икән, бу җәмәгать гөнаһлы бу кеше. Әгәр дә баланы әти-әнисе чакыра икән һәм әйтә икән, улым, бар әле шушыны эшлә әле, кызым, шушыны эшлә әле дигәч, урыныннан уфырып кына тора икән, уф, бетә дә белмәде инде. Туйдырдыгыз инде. Уф дип әйттең икән, бу бала әти-әнисенең кушканын үтәсә дә, тыңласа да, җәмәгать, бу, бу балага гөнаһ. Иң җиңел гөнаһ, әни, әти, әнигә карата уф дип әйтү. Менә бу җәмәгать ислам. Бу ислам җәмәгать. Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә, күп мәртәбә ва када раббука әллә та'буду илля ияһу. Аллаһ Тәгалә әмер итте ди. Әллә тәгъбуду илля ияһу. Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадәт кылыгыз дип әйтте ди. Җәмәгать карагыз, Аллаһка гыйбадәт кылыгыз дигәннән соң бернинди гамәл дә килми бүтән. Хаҗга барыгыз, ураза тотыгыз, Коръән укыгыз, фәлән дигән изге гамәлләр, бөтенесе изге гамәлләр. Аның артыннан нәрсә дип әйтә? Ва када раббука әллә тәгъбуду илля ияһу. Аның үзенә генә гыйбадәт кылыгыз да ди, аннары нәрсә ди? Ва бил валидәйни ихсанан. Аның артыннан Аллаһка гыйбадәт кылудан соң килә әти-әнигә изге булыгыз. Изге, күркәм мөгамәләдә булыгыз. Тавышыгызны күтәрмәгез. Әтиегезнең тавышы, әниегезнең тавышы. Чагыштырып карыйсың, әтиеңнең, әниеңнең тавышыннан югарырак күтәрмә, астарак булсын. Бу әдәп. Аллаһ Тәгаләнең әмере, ва бил валидәйни ихсан. Ихсан нәрсә ул, җәмәгать? Ул изгелек, ул яхшылык. Шулай ук җәмәгать Җәбраил галәйһиссәлам шушы Җәбраил фәрештәгә кире әйләнеп кайтабыз, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә нәрсә дип әйтте? Мә һуәл ихсан ди, пәйгамбәребездән сорый саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Мә һуәл ихсан? Эй Мөхәммәд. Ихсан нәрсә ул яхшылык? Яхшылык нәрсә ул дип сорый. Яхшылык яхшылык инде дими. Әл-ихсану ан тәгъбудаллаһа кәәннәкә тараху дип. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Җәбраил фәрештәгә экзамен тапшыра. Имтихан тапшыра. Ихсан ул ди, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу ди, аны күргәнең кебек ди. Менә ул синең каршыңда карап торган кебек. Менә бу. Фә ин ләм тәкун тараһу фә иннәһу ярак. Чөнки син аны ди күрмәсәң дә ди ул сине күреп тора ди. Менә бу җәмәгать тәкъвалык. Менә бу тәкъвалык. Менә шушындый кеше, тәкъва булган кеше, Аллаһ Тәгаләнең күреп, карап торганлыгын белә торган кеше Рамазан аенда да һәм әти-әнисе белән мөгамәлә кылган вакытта да әтисен, әнисен рәнҗетмәс өчен Аллаһдан курку сәбәпле, менә бу ихсан булганга күрә, әти-әнисенә мөгамәләсе шушындый була. Менә җәмәгать Ибраһим алейһиссәламны алыйк. Ибраһим пәйгамбәрнең әтисе ничек кенә әйтергә авыр булмасын, ул кәфер була. Кәфер ышанмаучы. Җәмәгать, әгәр дә укып карасак Коръәннән Ибраһим алейһиссәлам белән әтисенең сөйләшүен, диалог. Ул болай гына бер генә сүз дә Коръәндә артык куелмаган. Әтисенә ул гел әйтә: "Я әбәти, я әбәти, эй әтием, Әй әтием, әй әткәем. Әй әткәйгенәм. Ә җәмәгать кайберәүләр дингә килгәч, кызганычка каршы шушындый кешеләр бар. Дингә килгәч, намаз укый башлагач, ураза тота башлагач, мәчеткә йөри башлагач, Коръән укый башлагач, алар бит Әти-әни кемнәр? Намаз укымыйлар, ураза тотмыйлар. Әле алар мөселманнар бит. Мөселманнар, үзләрен мөселманнар дип әйтә. Мин ышанмыйм дими ул. Ахирәт көненә дә ышанам, җәһәннәмгә дә ышанам, җәннәткә дә ышанам ди. Ләкин шушы алар балалары, алар кәферләр диләр. Һәм аларга карата начар мөгамәлә күрсәтәләр. Бу җәмәгать Ислам диненең хурлыгы. Болар ислам динендә булган, болар хурлык. Болар позор. Бер вакытта да җәмәгать ислам өммәтендә мөселманнар, сәхабәләр алай булмадылар. Бер сәхабәнең, бер сәхабә ислам динен кабул итте. Әнисе мушрикә, мушрик, мушрикә, ягъни сыннарга табынучы. Шул вакытта Аллаһка ышаналар, сыннарга табынучы. Әнисе нәрсә дип әйтә? Әгәр ислам динен ташламасаң, Мөхәммәднең динен дип әйтә инде. Мөхәммәднең динен ташламасаң ди, безнең динебезне үзгәрткән кешенең динен ташламасаң ди, ата-бабадан калган динебезне калдырган һәм безне котырткан, халыкны икегә аерган кешенең динен ташламасаң, мин ашамыйм, эчмим, ягъни бүгенгесе көндә әйткә әйтелгәнчә голодовка. Һәм мин ди ачка үләчәкмен ди, һәм сиңа әйтәчәкләр ди, ул әнисен ачка үтергән кеше дип әйтәчәкләр. Бу сәхабә радиаллаһу анһу әйтә, Валлаһи ди, синең ди 100 җаның булса ди, әнисе, әнисен әйтә, 100 җаның булса, һәм ди шушы 100 җаның ди, кешенең бер генә җан бит инде. Һәм шушы син ди 100 тапкыр үлсәң дә ди, мин ди исламнан чыкмыйм ди. Әнисен әйтә, 100 тапкыр җан бирсәң дә ди, күз каршымда ди, мин исламнан чыкмыйм. Шунда шелтәләп Аллаһ Тәгалә аят иңдерә. Шелтәли бу авыр сүз санала. Чөнки җәмәгать әти, әнигә авыр сүз әйтергә ярамый. Әлбәттә, ислам динен ул берничек тә ташларга тиешле түгел. Әтисе, әнисе ничек кенә каршы булмасын. Беренче урында Аллаһ. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Ва сахибхума фид дунья мәгъруфа. Дөньяда вакытта, ди, аларга, ди, сахиб һумә, яхшы, күркәм иптәш бул. Менә ничек тели, менә ничек булдыра аласың, шушылай бул син аларга, ди. Ничек булдыра аласың, шушылай яхшы бул, ди. Менә бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы. Хәтта алар Аллаһга каршы килүче иң начар кешеләр булсалар да, аларга карата күркәм мөгамәләдә булды. Хәтта Ибраһим алейһиссәлам нәрсә дип әйтә? Әтисе әйтә Ибраһимга. Вә лә ин ләм тәнтәһи я Ибраһим, лә арҗумәннәк. Әгәр туктамасаң дингә өндәүдән, Ибраһим галәйһиссәламнең әтисе әйтә, әгәр дингә өндәүдән туктамасаң, исламга чакыруыңнан, шәхсән үзем ташлар алып бәреп үтерәм хәзер, ди. Әтисе әйтә, лә арҗумәннәк. Җавап. Ибраһим галәйһиссәламнең җавабы. Сәәстәгъфиру ләкә рабби. Эй әткәем, синең өчен ди, Аллаһ Тәгаләдән ди, гафу сораячакмын ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә әтисе өчен, әтисе кәфер булганга күрә, гафу сораудан тыя. Әтиең өчен гафу сорама ди. Бусы җәмәгать икенче әйбер. Чөнки ул Аллаһ белән ике арада. Ләкин синең белән әтиең, әниең арасында бернинди дә җәмәгать ана аларга яхшылык эшләү өчен бернинди киртә булырга тиешле түгел. Ва сахибхума фид дунья мәгъруфа, ваттаби сабила ман анаба иләй. Аларга яхшы иптәш бул, күркәм бул һәм ияр, ди, миңа тәүбә кылган, минем юлыма кергән кешеләр артыннан. Менә җәмәгать бу ислам. Кайда бар бу җәмәгать исламнан кала? Бу җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең күркәм булган дине нинди мөгамәлә кылырга өйрәтә. Һәм шуңа күрә Җәбраил галәйһиссәлам бу шаяра торган әйбер булмаганга күрә Җәбраил фәрештә әйтә, Фәкул әмин, әмин дип әйт, әй Мөхәммәд ди. Синең хәзер әгәр гомерең уза, намазың бар, уразаң бар, зәкәтең дә бар, хаҗың да бар. Бәлки Коръәнне дә яхшы укыйсыңдыр. Бәлки зикер тәсбихлар әйтәсеңдер. Ләкин әгәр дә сиңа әти-әниең ачуланган булса, дин тотканың өчен түгел, дөрес аңларга кирәк. Шәхси мөгамәләләр өчен карамыйсың, хәлләрен белмисең, җавап бирмисең, булышмыйсың, начар сүзләр әйтәсең, хәтерләрен калдырасың. Менә шуның өчен, әгәр дә алар синнән риза булмасалар, шуның өчен синнән Аллаһ риза түгел. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы ул әти-әнинең ризалыгы ди. Әти-әнинең ризалыгы ул ди, Аллаһ ризалыгы ди. Бәйле җәмәгать икесе. Бәйле. Менә бу ислам. Беренче, Рамазан ае узып киткәч Аллаһ Тәгалә гафу итмәсә һәм әти-әниең әгәр дә синнән риза булмаган булсалар, шулай ук Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы юк бу кешегә. Шуның өчен җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә Җәбраил галәйһиссәлам килгәннән соң шушы доганы кылган, әйт әмин дип. Үзе генә әмин дип әйтми, пәйгамбәребезгә дә әйттерә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шуңа күрә кайбер кешеләр уйлаганча, дин ул намаз, ураза, зәкят, хаҗ гына түгел. Анда күршеләр бар. Күрше хакы турында сөйли пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Аллаһ Тәгалә күрше турында әйтә. Туганнар хакында әйтә. Һәм менә болар бөтенесе җәмәгать тәкъвалык. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Мин кемнәр белән ди? Инна Аллаһ мәгалләзина тәкау вәлләзина һум мухсинун. Аллаһ Тәгалә тәкъвалар белән һәм мухсинун. Аллаһ Тәгаләне күргән кебек гыйбадәт кылучылар белән бергә. Менә ул җәмәгать бер бөтенесе бер-берсе белән бер-берсенә бәйле. Аллаһ каршысындагы бурычларыбыз бар. Кешеләр каршындагы бурычларыбыз бар. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, кыямәт көнендә ди, күпме кеше ди, күршеләре белән бәйле булыр ди, зависимый күршеләреннән. Күршесе килә дә әйтә, килгән идем, капкасын бикләде ди. Килгән идем, йомыш белән кергән идем. Бирмәде, йомыш белән сораган әйберне бирмәде. Әгъләка бабаху дуни. Миннән капкасын япты. Күршең аркасында җәмәгать Аллаһ Тәгалә күршең белән бәхилләшергә куша. Киләләр күршеләрең. Киләләр туганнарың. Туганнарының хакын үтәмәгән, бармаган, йөрешмәгән, хәлләрен белмәгән, ярдәм итмәгән, шалтыратмаган, язмаган. Менә бу җәмәгать ислам. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мөнбәргә менгән вакытында өченче тапкыр әмин дип әйтүенең сәбәбен әйтә. Сәхабәләр бит сорый, өченче тапкыр әйттең әмин дип нәрсә дип әйттең? Ни өчен әмин дип әйттең? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Җәбраил алейхиссалам әйтте ди. Вайлун лиман зукирта индәһу фәләм юсалли алейк. Кайгы булсын шул кешегә ди. Әгәр дә синең исемеңне искә алган вакытта ди, Мөхәммәд дип әйтеп, пәйгамбәребез дип әйткәннән соң, әгәр бер кеше сиңа салават әйтмәсә, нәрсә ул салават? Аллаһумма салли аля Мухаммад. Без Аллаһ Тәгаләдән Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен сорыйбыз пәйгамбәребезгә. Аның рәхмәтен сорыйбыз. Аллаһумма салли аля Мухаммад. Әгәр дә синең исемеңне ишеткән вакытларында ди, сиңа салават әйтмәсәләр ди, шушы кешегә кайгы булсын дип әйтте. Һәм әмин дип әйтте. Әмин дип әйттем. Эй Аллаһ, кабул ит дип әйттем. Шуның өчен пәйгамбәребез җәмәгать кем ул? Аллаһ Тәгалә әйтә, Инна арсалнака мубашширан ва назира. Без сине шатландыручы итеп җибәрдек ди. Без сине кисәтүче итеп җибәрдек ди. Пәйгамбәребез сәбәпле без мөселманнар булып утырабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сәбәпле без ислам динендә булдык. Галәмнәрнең рәхмәт өч, галәмнәр өчен рәхмәт өчен җибәрелгән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шуның өчен без анарга салават әйтәбез, Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна Аллаһа ва малаикатаһу юсаллуна алан наби". Аллаһ Тәгалә ди, һәм аның янындагы ди фәрештәләр ди пәйгамбәргә салават әйтәләр. Аллаһ Тәгалә үзе салават әйтә. Ничек салават әйтә ул? Ул безнең кебек әйтми. Ул җәмәгать үзенең фәрештәләре янында пәйгамбәребезне мактый. Үзенең пәйгамбәрен мактый. Фәрештәләр дә мактыйлар. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә әйтә мөрәҗәгать итеп, Я әйюһәлләзина аману саллу галәйһи ва сәллиму тәслима. Эй мөэмин мөселманнар, салават әйтегез пигамбәргә, ди. Һәм анарга сәлам әйтегез, ди. Пигамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шуның өчен әйтә, әбхалул әбхалул бухалаи иң саран кешеләр шул ди, мән зукирту индәһу ва ләм юсалли алейя. Мин ди аның янында ди искә төшерелсәм, Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай эшләгән, менә шулай дип әйткән, менә шулай яшәгән дип әйткән вакытта ди, минем исемемне искә алды, и алдылар, ләкин дәшми. Салават әйтми. Бу кеше җәмәгать иң саран кеше. Җәмәгать менә болар бәйле. Бөтенесе бер-берләре белән бәйле. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына илтә торган әйберләр. Без иң мөһиме дөньяда вакытта Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга тиешлебез һәм менә шушылардан башка Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алып булмый. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шуңа күрә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун". Эй мөэмин мөселманнар, ди, эй ышанучылар. Менә җәмәгать алар без. Аллаһ Тәгалә безгә мөрәҗәгать итә, я әйюһәлләзина аману дип әйтеп, Коръәндә 89 тапкыр безгә дәшә. Һәм без дәшкән саен әйтергә тиешлебез. Эй Аллаһ, боер, мин синең әмереңә хәзер буйсынам. Ничек без мөрәҗәгать ит, ничек без кабул итәбез әти-әниебезнең чакыруын мәсәлән? Әгәр әти-әни чакырса, яннарына йөгереп барып, ни кушасың дип әйтергә тиешлебез. Монда җәмәгать Аллаһ Тәгалә, галәмнәрнең Раббысы әйтә, безгә мөрәҗәгать итеп, эй мөэмин мөселманнар ди, дәшә хәзер. Без әйтәбез, эй Аллаһ, эй Раббыбыз, боер, мин синең әмереңә буйсынам. Дип әйттек хәзер. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Иттакуллаһа хакка тукатихи, Аллаһ Тәгаләгә ди карата ди, чын мәгънәсендә куркучылардан, газабыннан куркучылардан, аны яратучылардан булыгыз ди. Вә лә тәмутунна илля вә әнтум муслимун. Һәм мөселман булмаган хәлегездә үлеп китә күрмәгез ди җәмәгать. Менә мөселман булмаган хәлегездә. Башыгызга түбәтәй кимәгән хәлегездә үлеп китә күрмәгез димәгән. Татар булмаган хәлегездә үлеп китә күрмәгез димәгән. Татарча сөйләшмәгән хәлегездә үлеп китә күрмәгез димәгән. Гарәпчә сөйләшмәгән хәлегездә үлеп китә күрмәгез ди димәгән. Чөнки гарәпләр бар, алар җәннәткә керә димәгән. Мин алардан риза гарәпләрдән димәгән. Коръән гарәп телендә бит инде. Шулай булса да, гарәпләр алар иң изге халык димәгән. Сезнең иң хәерлегез кем ди җәмәгать? Иң хәерлегез инна әкрамакум индаллаһи әткакум. Сезнең иң хөрмәтлегез минем каршымда, ди, аны беркем дә белми. Иң каты тәкъва булган кеше. Аллаһуга карата Тәкъва булучы кем? Менә шушы сөйләнгән вәгазьләр белән ишетте, ул күп белү дигән сүз түгел, җәмәгать. Белдең, ишеттең һәм шушыны гамәлдә кулланасың. Гамәлдә кулланасың. Менә бу җәмәгать тәкъвалык. Һәм менә шушы хәлдә үлергә куша Аллаһ Тәгалә. Шушы хәлдә үлергә куша. Вә лә тәмутунна. Ләкин җәмәгать карагыз, бу бит әле мөрәҗәгать ничек әйтә? Вә лә тәмуту дими Аллаһ Тәгалә. Вә лә тәмутунна. Әй, бәндәләрем, үлеп китә күрмәгез, ди кызгана. Шушындый хәлдә үлеп китә күрмәгез, мөселман булмаган хәлегездә. Миңа буйсынмаган хәлегездә үлеп китә күрмәгез, ди. Әй, мөселманнар, ди. Миңа буйсынмаган хәлдә үлеп китә күрмәгез, ди. Намазсыз хәлдә үлеп китә күрмәгез, ди. Чөнки җәмәгать намазсыз хәлдә бу дөньядан китү ул халәк булу дигән сүз. Вәгазьнең башында ишеттегез, Кад әфләха мән тәзәккә вә зәкәрә исмә раббихи фасалла. Котылды шул кеше ди. Пакъланган, чистарынган кеше, вәгазьләнгән кеше Аллаһ Тәгаләнең исемен искә алып, менә шушы вәгазьләрне тыңлаганнан соң, искә алып, намаз укыган кеше котылды ди. Әфләха. Шуның өчен азанны әйткән вакытта игътибар итик. Хәйя галәс-саләһ, ашыгыгыз намазга. Икенчесе, хәйя галәл фәләх. Фәләх. Нәрсә ул фәләх? Ул котылу җәмәгать. Намаздан башка котылу юк. Алдарга ярамый берничек тә кешене. Кеше әллә нинди бәлки яхшыдыр. Әти-әнисенә дә яхшыдыр. Күршеләренә дә яхшыдыр. Туганнарына да яхшыдыр. Әйткәнемчә, бусы икенче әйбер. Ләкин әгәр дә синнән Аллаһ риза булмаса, син аның каршында сәҗдәгә китмәсәң, монсы өчен инде Аллаһ Тәгалә каршында син җавап бирәсең. Шуңа күрә, менә бу мөселман булып үлеп китү дигән сүз. Әгәр дә инде шушы хәлдә үләсең икән, мөселман хәлеңдә, Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Иннәлләзинә калу раббуна Аллаһу сумма истәкаму тәтәнәззәлү галәйһимул мәләикә әллә тәхафу вә лә тәхзәну вә әбширу бил җәннәти лләти кунтум туадун. Менә шушы аятләрдәге шушы шатландыра торган шушы хәбәрләрне ишетергә насыйп булса иде һәрбарчаларыбызга да. Үлем фәрештәләре килгән вакытта йөзләре нурлы, кояш нуры шикелле балкып тора. Киләләр дә, әй яхшы җан, чыгар җаныңны, дип әйтәләр. Кемнәргә? Иннәлләзинә калу раббуна Аллаһу сумма истакаму. Безнең Раббыбыз Аллаһ дип әйткәч ди, безнең Раббыбыз Аллаһ дип әйткәч ди, Аллаһ кушканча тормышларын алып баручыларга киләләр фәрештәләр ди һәм әйтәләр, курыкмагыз, кайгырмагыз, шатланыгыз, сезгә җәннәт дип әйтәләр. Вә әбширу бил җәннәти лләти кунтум туадун. Сезгә вәгъдә ителгән җәннәт сезгә дип шатландыралар. Бу кешенең җәмәгать бернинди кайгысы калмый хәзер. Җаны тәненнән аерылган вакытта. Кайгырмый. Галимнәр шуның өчен әйтәләр. Акыл ияләре әйтәләр. Син туган вакытта ди, син еладың ди. Шайтан төртә дә, пәйгамбәребез әйтә, шайтан бармагы белән төртә дә, бала елый, елап җибәрә. Бу елый, табигый. Ләкин тирә-юнендәге бөтен туганнары, аның әтисе, әнисе, аның бабасы, әбисе, туганнар шатланалар, көләләр. Улыбыз туды, кызыбыз туды дип. Син елыйсың ди, алар шатланалар ди. Ләкин үлгән вакытыңда ди, синең яныңда ди, елаучы кешеләр ди, тирә-юнеңдә яныңда елаган вакытларыңда ди, син ди елмаеп, көлеп китә торган иттереп яшә ди. Бала тугач азан әйтәбез колагына. Ни өчен намаз укымыйбыз? Азан әйтелә, намаз укылмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, иң беренче ишетелә торган сүзе Аллаһ сүзе булсын. Азан әйтәбез колагына. Һәм үлгәч азан әйтмибез, җеназа укыйбыз. Ишеткәнегез бармы җеназа укыган вакытта азан әйткәнне? Азан әйтелми. Галимнәр әйтәләр, җәмәгать. Нәрсә бу? Кешенең гомере азан белән намаз арасындагы кебек тиз уза. Менә азан әйтәсең, азан әйткәннән соң көтәсең бер 5 минут һәм укыйсың намаз. Менә шушы азан белән намаз арасында күпме вакыт ничек әз, кешенең дә гомере шушындый аз. Шуның өчен, җәмәгать, гомеребез бик кыска. Ул бик кыска. Озын дип уйларга ярамый. Шайтан гел әйтә, син әле гомерең озын дип. Кемдер үлә, әле син яшисең дип. Менә без җәмәгать үлем хәбәрен ишеткәннән соң гел әйтәбез. Әле миңа юк, әле мин миңа чират җитмәгән. Ул үлгән кеше дә шулай уйлаган, кичә генә. Ул үлгән кеше кичә генә шулай уйлаган. Мин әле яшим дип. Ләкин анарга вакыт җиткән. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ субханаһу ва таала әйтә, үлә күрмәгез мөселман булмаган хәлегездә. Аллаһ субханаһу ва таала һәр барчаларыбызга да менә шушы сөйләнгән вәгазьләрдән гыйбрәтләнеп, иманнарыбызны куәтләп, Аллаһ Тәгалә кушканча, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм өйрәткәнчә, чын мөмин мөселманнардан булып яшәргә Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да насыйп булса иде. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Хәзер инде гаеткә, гает намазына ниятлибез, торып басабыз. Монда прямой эфир бара. Җәмәгать, сыясызмы? Тыгызланыбрак басыгыз инде. Әгәр дә хәтта сәҗдәгә китәргә урын булмаган очракта да, әгәр дә алдагы кардәшегезнең аркасына сәҗдә кылсагыз да була. Урын тыгыз булган вакытта. Гает намазына ниятлибез. Дүрт тәкбир белән укыла һәм дүрт тәкбир белән тәмамлана. Беренче тәкбирне әйткәч, Аллаһу әкбәр дип әйткәч, Субханәкәне укыйбыз. Аннан соң кулларыбызны э, төшереп укыйбыз Субханәкәне һәм аннары икенче тәкбирне әйтәбез, шулай ук кулларны күтәреп. Аннары өченче тәкбирне әйтәбез, аннары дүртенче тәкбирне әйтәбез. Аннары соң инде Фатиха сүрәсен укыйбыз, имамны тыңлыйбыз, сүрәне тыңлыйбыз. Икенче рәкәгатькә баскач, икенче рәкәгать Коръәнне укыгач, Фатиха сүрәсен һәм бер сүрә укыгач, аннары соң өч тапкыр тәкбир әйтәбез, шулай кулларны күтәреп һәм дүртенче тәкбир белән рукукка китәбез. Аллаһу акбар. Аллаһу Әкбар. Аллаһу Әкбар. Аллаһу Әкбар. Әлхәмдүлилләһи Раббил аламин. Ар-Рахманир Рахим. Малики яумиддин. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناغمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. سبحان من نور قلوب العارفين بنور المعرفة والإيمان، وشرح صدور الصادقين بشرح الهداية والعرفان، وأكرم عباده المؤمنين بصيام شهر رمضان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. سبحان من فتح على الصائمين أبواب الرحمة والغفران، وغلق على الصائمين أبواب النيران في شهر رمضان، وعد للصائمين دخول باب من أبواب الجنان، كما أخبرنا نبينا نبي آخر الزمان: إن للجنة بابا يقال له الريان، لا يدخله إلا الصائمون في شهر رمضان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العفو والغفران، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه صلاة موصلة إلى دار الجنان. يا أيها الناس، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم الغني العظيم السميع الدعاء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وارحمنا معهم واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise inne fil cenneti baben yuqalu lehu rayyan. Cennette şuşunday işik var, kapkalar var, kapka var. Капкалар күп, шушы капкаларның берсе Әр-Райян дип атала. Әр-Райян ул җәмәгать су эчерү дигән сүзне аңлата. Әр-Райян су эчерү. Сусаган кешеләр шушыннан су эчәләр. Аллаһ Тәгалә шушы бәндәләре кыямәт көннәрендә Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләрен дөньялыкта вакытта үзенең ризалыгын өмет итеп, нәфесен тыеп, нәфесен тәрбияләп, ризыктан, судан, нәфес, нәфесен тыеп, шәһвәтен тыеп, үзенең ризалыгы өчен ураза тоткан кешеләрне шушы капкадан хөрмәтләп кертә. Шушы капкадан хөрмәтләп кертә. Ягъни бу Аллаһ Тәгаләнең үзенең делегациясе, патша делегациясен каршы алган шикелле, Аллаһ Тәгалә аларны хөрмәтләп каршы ала. Менә без җәмәгать дөньяда вакытлыча гына, ахирәттә мәңге булачакбыз. Шушы дәһшәтле булган, куркыныч булган, җавап бирә торган көн өчен дөньяда вакытта әзерләнәбез. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга да үзенең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең артыннан ияреп, аның сөннәте белән гамәл кылырга, ахыргы сулышларыбызга хәтле Аллаһ Тәгалә үзенә һәм үзенең пәйгамбәренә тугрылыклы булып калуларына Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ya Rabbimiz Allah, укыган аят намазларыбызны, укыган Коръәни Кәрим аятларыбызны үзеңнең киң рәхмәтең белән кабуллардан кылып, үзең вәгъдә иткән әҗер һәм савапларга ирешүләрне насыйп ит. Я Раббыбыз Аллаһ, шушы шәриф Рамазан аенда, изге айда тоткан уразаларыбызны кабуллардан кыл. Укыган таравих намазларыбызны, Кадер кичәләрендә кылган догаларыбызны, укыган Коръәни Кәрим аятларыбызны, тутырган, хатим кылган Коръәннәребезне кабуллардан кылып, һәрбер хәрефе саен үзең вәгъдә иткәнчә әҗер һәм савапларга ирешүләрне насыйп ит. Һәр барчаларыбызга да хәерле гомер, саулык, сәламәтлек бир. Җаннарыбызга тынычлык бир, малларыбызга бәрәкәт бир, гаиләләребезгә татулык бир, балаларыбызга, балаларыбызның балаларына бәхет, тәүфик, һидаят, тугрылыкта булып, үзебезгә дә, балаларыбызга да, оныкларыбызга да дин ислам белән тәрбияләнеп, тәрбияләп яшәүләрне насыйп ит. Шушы гаеттә, гает вәгазендә сөйләнгән вәгазьләрне калебләребезгә салып, иманнарыбызны куәтлә, Раббым, һәр барчаларыбызның да тәкъвалык насыйп ит. Чын мөэмин мөселманнардан булып яшәргә, кушканнарыңны үтәргә, тыйганнарыңнан тыелып яшәргә үзең ярдәм бир. Я Раббыбыз Аллаһ, бездән дога өмет итеп торучы әти-әниләребезнең, әби-бабайларыбызның, ир һәм кыз туганнарыбызның, хәләл җефетләребезнең, йөрәк җимеш булган балаларыбызның һәр барчаларының да рухларын шат кыл, караңгы һәм тар каберләрен киң һәм нурлы кыл. Кыямәт көннәрендә һәр барчаларыбызга да шатланышып очрашканнарга хәлдә, каберләр ярылып, мәетләр терелеп чыга торган көннәрдә йөзләребезне иман нурлары белән нурландырып, кылган изге гамәлләребез белән шатланып, гамәл дәфтәрләребезне уң кулларыбызга алып шатланып укуларны, яшен тизлегеннән, яшен тизлегендә сират күперлеге, сират күперләреннән кичеп, вәгъдә кылган Фирдәүс җәннәтләренә ирешүләрне үзең насыйп ит. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирати хәсәнәтән ва кина азабан-нар бирахмәтикә я архамар рахимин. Җәмәгать, минем бер белдерүем бар, әлбәттә, шушы мөмкинчелектән файдаланып, менә без инде гаетне укыдык, әлхәмдүлилләһ. Инде безнең шушы тарихи мәчетебездә ремонт башланырга тора. Корбан гаетенә хәтле бәлки бетереп булыр, бетереп булмаса, безнең монда янәшәдә мәдрәсәбез бар, анда укырбыз киләчәктә, җомгаларны да, гаетен дә, иншалла. Инде шушы эшне инде башладык, проектын инде ясап бетерергә тиешләр, инде рәсемнәрен җибәрә башладылар, бик күркәм, бик матур сурәттә булырга тиеш, иншалла. Проектка 50 мең инде акча күчердек. Бүгенгесе көндә 300 меңгә якын инде акча җыелды. Төгәл генә инде барысын да язып җибәрермен, кемнәр биргән, кемнәр булышкан, инде барысы да күпме тотылган, күпме чыгымнар булачак, барысын да хәбәр итеп торырбыз. Барыбыз да шушы изге эштә катнашыр дип өмет итәм, читтә калмабыз дип өмет итәм. Шушы Аллаһ йортын матур иттереп, төзекләндереп, шушындый күркәм хәлгә китерсәк, Аллаһ Тәгалә бездән һәр барчаларыбыздан да разый булыр, булыр иде, иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә бергә булырга һәм бердәм булып яшәргә насыйп итсен. Аллаһның рәхмәте булсын сезгә. Бәйрәм белән сезне барыгызны да. Ассаламу алейкум.